Балалар бакчасына килеп керү белән тәмле аш исләре әллә кайдан үзенә тартып тора. Нәниләр өчен көн дәвамында тәмле ризыкларны кем пешерә микән? Әлбәттә инде пешекче апалар. Бүгенге төшке ашка пешекчеләр үз куллары белән кискән токма ашашы. Өлкән пешекче булып хезмәт куйган Нурия Фазлыева Виктория балалар бакчасына 20 яшьлек чагында килә. Иртән иртүк балалар бакчасына атлап кергәндә Ходайдан исәнлегемне сорап, Бисмилламы әйтеп, эшкә керәм. Балаларымның садик сабыйлары, хезмәттәшләрем пешергән ашларымны исән-сау ашап кайтуларын теләп, эшкә киләм. Бала шактан ук, инде ничектер, күңелгә якын килгән эш, шуңа килгән мендә инде кухняга эшләргә. Сезне беренче тапкыр кем ашарга пешерергә өйрәтте? Монда алар мәрхүм инде, Сайма апа, берсе Әлфия апа исән. Кухнябызда мені қоршы алдылар, мені 20-лік балам білен, бірінші балам білен ішке келдім кухняға, пасуды юарға, онан енді үрәне-үрәне қобыр етіп қойдылар. Нурия ханымның эш көне иртәнге 6-да башлана, шулай булмы мөмкин түгел, чөнки 120-дән артық балаға қойнар ризықны вақытында әзірлергә кирәк. Биредә аш бүлмәсендә Нурия ханым белән бергә барлыгы 4 кеше эшли. Киемнәрне киябез бит инде, куллар юабыз. Аннан инде үзебезнең кәстрюльләргә кайда нәрсә кирәк, жайлап куям. Кашыга сөт ашып куям, компотка суха фрукты юып куям, ашка ит салам инде юып. Балалар бакчасында менюны 10 көнгә төзеп куялар. Һәр көнне шәфкать туташы язып биргән буенча пешекчеләр ризык әзерли. Иртән инде молочный кашалар, чәй, кофе, ипи, ни белән, май белән. Абетта инде сәгать 10-да сок ишәләр. Абетта салат, аш и второй я бәрәңге ботқасы, я кәбистә белән. Нурия апа сүзләренчә, пешекчеләр сабыйлар яратып ашасыннар өчен бар кешеләрен салып эшлиләр. Чисталык, пөхтәлек бөркелеп торган аш бүлмәсендә бар санитар таләпләргә туры китереп эшлиләр. Рәмзия Мөхәммәтҗанова Нурия ханымны остазы итеп саный. Аңардан бар нәрсәгә өйрәндем һәм әле дә үрнәк алам ди ул. Бик зур авторитет инде. Күпме әйткән бар, мин бу хәлләрдә яшәмәдем, аның стажын санап карасаң. Шуңа күрә инде мин гел карыйм, сырамасам да гел карыйм, нәрсә эшли, ничек эшли, потому что минем садикта алай опытым андый зур түгел. Шуңа күрә инде гел өйрәнәмен. Балалар пешекчеләр әзерләгән һәр ризыкны яратып ашыйлар, шуңа да күңелләре көр, кәйефләре яхшы аларның. Пешекчеләр балалар янына сирәк чыга, бүгенге көн искәрмә булды, чөнки һәр көн тәмле ризыклар белән сыйлап торган апаларының һөнәри бәйрәмнәре. Нәниләр Нурия апаларына бәйрәм уңаеннан үз куллары белән ясаган бүләкләр һәм җыр бүләк иттеләр. Мне нравится, как готовит Нурия апа. Айгүл Хусейнова, Артем Артемьев, Баулы телевидениесе.